Мөхәббәттән беләм, туганмын мин. Саф хистәрдән генә яралган. Янем ак нур минең, нурларга гашык булмагандар, харандар. Бәрәкәтле ердә туганмын мин. Яйге муллыктан мин яралган. Янем йомарт шуга. Ул вакытта иген тулы булган яландар. Канлы яудан адак туганмын мин. Тик именлек өсөн яралган. Янем кенә тотмай, ситһенмәгез, ергә һокланудан таң калһам. Мөхәббәттән генә туганмын мин. Бәрәкәтле ердә яралган. Янемә бит ерде, кешеләрде яратуым гына моң һалган. Мин мөхәббәт өсөн яралган.